Мен Гүлфия пасины көңіллі әлифба дәрісінде сәлемлейм, һәм біз бүгін сәлемәтлік турында сөйләшербез. Тішләрің сау таза болсын десең, аларны гел чист тартып тұру мөһим, һәм тіш табибына да күренергә кирәк. Тіш чист тарту өчен безгә тіш щеткасы ярдәмгә килер. Әйе, бу сүздә рус сүзләрендә генә яши торган ш хәрефе яши. Һәм ул үзе дә щеткага охшаган. Бүген дәресебездә ш хәрефе. Тішләрең ак, пак булсын дисәң, татлыны күп ашамаска кирәк. Бары тик шамасын белеп, юкса теш табибына барырга туры киләчәк. Менә кемнеңдер теш табибы һөнәрен сайлыйсы киләдер. Ул инде һичшиксез тешләрен гел чист тарта, татлыны да шамалап кына ашый, каты ризыклар да капмыйдыр. Шунысын да истә тот. Теш щеткаларын гел алыштырып торырга, аларны чиста тотарга кирәк. Хәзер без җыр тыңлап алыйк, аннан койрыклы дустыбыз ш хәрефен язып карарбыз. А хәрефе алмада, хәрефе син кайда? Әнидә һәм әтидә, хәрефтә әлифбада. Б барган ди балыкка, в әйләнгән тавыкка. Гали белән уйный, дәресләрен укый. Йөзгән елга тирән, ябык дус баксыр белән. Жыракка атланган, җымы жара тапмаган. Зәңгәрдән киенгән, ипиләр пешергән. Кызга йоклап яткан, якыны бик яраткан. Шөләклек булып, мәменгән манарага, ныда бар икән анда. Ма белән мин булган, килгән һәм мин булган. Соңга калган гына, соңга килгән саңгына. О хәрефе ан или, дия җигеп йөри. Пепси уйный, рәхәр шак рәхмәт укый. Сәйер саннар тези, төсле тапта эзли. Уның утына Шуңа урманга киткән. Кылымының бу хәрефләр бик серле. Барасы да һәм күңелле ирән. Әйдә син дә кабатла, әй күңелле әлифба. Шак филдә йөри, хәтәршеп хат яза, хәбиек һәйкәл төзи. Цыцырта эшли икән, ш аңа чәй китергән. Ш хәрефе дәшкәннәр, шикәрләп чәйшкәннәр. Шутыра шутка тотып, бусы була канунлык. Бу билге нечкәлек, улыста җитәрлек. Энең энесе туган, ююнырга булган. Ялга чыгып киткән я, ла-ла-ла-ла-ла. Әйдәле, иң беренче басма хәрефне язабыз. Монда бик күп сызыклар, әйеме? Бер сызык аска төшәбез.
Аннары эскәмия кебек утыртып куябыз. Уртага тагын бер сызык сызабыз. Кырыйга тагын бер сызык сызабыз. Һәм инде кыйрыгын ясап куябыз. Ә хәзер язма хәрефне язып карыйк. Әнә ул бераз авышкан. Кечкенә генә ыргактан башлыйбыз. Аны аска төшерәбез. Түгәрәкләп өскә менгереп җибәрәбез. Тагын шул ук сызыктан аска төшәбез. Тагын түгәрәкләп өскә менгереп җибәрәбез. Тагын шул ук сызыктан аска таба төшәбез һәм ыргагын күтәреп куябыз. Шыга охшаган әйеме? Әмма кыйрыгы бар, тамчы кебек. Әйдәле кыйрыгын ясап куябыз. Менә шулай. Булдырдың, дустым. Афәрин. Кадерле дустым, син Гөлфия апа белән күңелле әлифба дәресендә бик күп сүзләр өйрәндең. Бик шәхесләр белән таныштың. Җырлар тыңладың, шигырьләр өйрәндең. Телебезнең хәрефләрен, авазларын әйтеп карадың. Бүген безнең соңгы чыгыш, соңгы күңелле әлифба дәресе, соңгы хәреф. Син өйрәнгән сүзләреңне онытма, куллан. Сөйләмең матур, күңелең ихлас булсын. Синең кулыңда хәзер зур ачкыч бар. Ул ачкыч сиңа бик мәгънәле китапларны ачарга булышыр. Бу тел ачкычы. Мин сине тәбриклим. Син афәрин, булдырдың. Хәзергә сау булашам һәм сине мәктәптә көтеп калам. Эй, кызык түгел. Я, нинди хәрефләрне өйрәнәсе калды икән? Сәлем, хәрефе! Мин сиңа бик күп сүзләр беләм. Әтәш, әфлисун, әти, әни, әби, әпши. Сәлемет бул, Зөбәйдә. О, рәхмәт, хәрефе, мин сине инде таный башладым. Син әлифбаның иң башыңда идең. Әйе, шул. Мине исемдә калдыргач бик яхшы булган. Афәрин, Зөбәйдә. Я, дәвам итик әле, нинди хәрефләр тагын бар. Сәлем, шы хәрефе, без синең белән күптән түгел генә күрешкәндек. Я, ничек хәлләрең синең? Менә бит шы хәрефе, ничек әйбәт әйтәсең. Бишле сиңа. Рәхмәт, Зөбәйдә. Синең киемең бигрәк матур. Рәхмәт, шы хәрефе. Менә минем кылакларым, менә минем кайрагым, менә шулай мин бик. Кыйрык? Миңа да кыйрык кирәк. Сиңа да кыйрык кирәк, хәзер булар. Әпсен, төпсен, шы хәрефенә кыйрык килсен. Ура! Минем кыйрыгым бар. Ул шундый матур. Кыйрык килешәме миңа? Әйе, бик тә. Кызым, сәлам. Сәламәти. Әйбәт. Әллә миннән башка яңа хәреф өйрәнә башладыңмы? Юк, шы хәрефе белән сүзләр өйрәнәм генә. Кызым, бу бит ш хәрефе түгел, ш хәрефе. Ш хәрефенә кыйрык таксаң, ул ш хәрефенә әйләнә. Мин бит аңа гына бирдем. Кыйрыкны син бирдеңме аңа? Әйе, ул да минем кебек кыйрыкны теләде. Димәк, син үзеңдә белмәстән ш хәрефеннән ш хәреф ясадың. Әйе. Афәрин. Әти, син ш хәрефенә сүзләр беләсеңме? Кызым, кызганыч, татар телендә ш хәрефенә башланган сүзләр юк диярлек. Ләкин алынма сүзләр бар. Алынма сүзләр булса да, без аларны бик еш кулланабыз. Нинди сүзләр бар, әти? Мәсәлән, без синең белән яратып ашый, әни бик теләп пешерә торган аш, ул борщ. Дөрес. Дуслар, әйдәгез бергәләп кабатлыйбыз. Борщ. Дөрес. Әти, мин дә бер сүзне беләм. Плащ. Дөрес. Аның да ахырында ш хәрефе. Плащ. Плащ. Әле тагын щетка дигән сүз дә бар. Син менә иртән һәм кич теш щеткасы белән тешләрен чистартырга яратмаган кебек.
ул ш хәрефенә башлана. Щотка. Щотка. Мин бик күп сүзләрдә булмасам да, минем хакта онытмагыз. Ш һәм ш хәрефен бутамагыз. Ә хәзергә мин киттем. Сау булыгыз. Сау бул. Гел сине шунда кайраган булсын. Кыйрыклы булса ш хәрефе ул ш була. Ә ш белән шны бутарга ярамый. Ш. Ш дөрес. Кая синең кыйрыгың? Син әгәр ш булдың әле. Кая кыйрыгың бир әле. Кыйрыгың алыйм әле Зөбәйдә бул әле. Бир кыйрыгың. Бир кыйрыгыңны.